Сәлемсіз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина бүгінгі программада. Аны шәһәр халкы да юл хезмәтләре дә күптән көттеләр. Соңгылары өчен кар көтелмәгән кунак түгел, хезмәткәрләр һәм махсус техника көчәйтелгән режимда эшли. Яңа яшәү урынына эшкә яраклашу һәм киләчәккә зур планнар кору. Әлмәткә яшь табиблар гаиләсе күчеп килде. Холл бал залына әверелде. Мәктәп һәм күллият укучылары, югары нефть мәктәбе студентлары һәм үзенчәлекле балалар вальста әйләнделәр. Яңа яшәү урынына эшкә яраклашу һәм киләчәккә зур планнар кору. Әлмәткә яшь табиблар гаиләсе күченгән. Ирле-хатынлы Ижауда медицина университетын тамамлап, үз тормышларын безнең шәһәр белән бәйләргә карар кылганнар. Николай Астраханцев перинаталь үзәге булган Әлмәт балалар шәһәр хастаханәсе хирургы. Ул тумышы белән яңа Шишмәдән, хәзер туган йортына якынрак яшәячәк, аның планнары зурдан. В будущем я бы еще хотел... Киләчәктә мин тагын травматология буенча өстәмә белем алырга теләр идем. Балалар травматологиясе буенча яхшырак әлбәттә, хирург һәм травматолог буларак кабул итү өчен. Һәм безнең операция бүлмәсендә мөмкинлек булса, планлы һәм ашыгыч травматологик операциялар башкарырга. 3нче дәрәҗәдәге стационарлар дәрәҗәсендә түгел, ә безнең Николайның хатыны Анастасия педиатр, киләчәктә тар белгечлек турында уйлана. Бүген аның бурычы үз участогындагы барлык әниләр һәм балалар белән танышу һәм яңа урында урнашу. Приняли мы это решение обоюдно. Без бу карарны ике яклап барлык уңай һәм тискәре яклар турында сөйләшеп кабул иттек. Һәм бу киләчәк шәһәре дигән карарга килдек. Татарстан чәчәк атучы республика һәм безне монда матур киләчәк көтә дип уйлыйбыз. Әлмәт бер төн эчендә үзгәрде, кич белән кар яуды һәм көн буена туктамады. Аны шәһәр халкы да, юл хезмәтләре дә күптән көтәләр иде. Соңгылары өчен кар көтелмәгән кунак түгел, хезмәткәрләр һәм махсус техника көчәйтелгән режимда эшли. Быел беренче карны юлчылар лаеклы каршы алдылар. Иртә беләнгә кадәр алар шәһәрнең төп автомобиль артерияларын тәртипкә китерергә өлгерәләр. Шәхси сектор юллары да игътибарсыз калмый. Мактама ягына таба булган юлны, Тещин язык участогын без иртән чистартырга тырышабыз. Безнең парклар һәм скверлар бар, аларда зур булмаган техника эшли. Һава торышы фаразларына ышанса, кар тагын ким дигәндә 10 көн яучак. Ул шәһәр халкының гадәти тормыш ритмын бозмасын өчен хезмәтләр көчәйтелгән эш режимына күчте. Алар 2 сменада эшлиләр. Беренчесе иртәнге 5тән кичке 5кә кадәр, икенчесе 17:00 сәгатьтән алып иртә беләнгә кадәр. Ә хәзер игелекле эшләр турында. Тихоновка авылы халкы сугышчылар өчен махсус хәрби операция зонасына гуманитар йөк җыеп озаттылар. Мотоцикл, канистралар, мичкәләр, матраслар һәм башка бик күп кирәк яраклар. Фура кич белән соң гына килде, һәм аны бөтен урам белән төяделәр. Кешеләр комментарийлардан баш тарттылар. Алар сүзләренчә, бу гамәлләр публика өчен түгел, ә фронттагылар өчен. Бу беренче җибәрү түгел һәм мөгаен соңгысы да түгелдер. Аларга бары тик телефон, мобиль кушымта һәм чисталыкка, тәртипкә зур мәхәббәт кирәк. 3000дән артык бала гариза биргән мәктәп экопатруле бәйгесендә Әлмәттән 3 укучы призлы урыннар яулады. Открываем приложение «Школьный экопатруль» и скидываем туда заявку такого мусора. Экопатруль кушымтасы аша 7нче мәктәп укучысы София Орлова еш шундый гариза җибәргән. Шуның өчен 10нчы мәктәп экопатруле конкурсында лаеклы беренче урынны алган. Мне нравится делать город чище. Миңа шәһәрне чистарак итү эше, чиста булганда миңа үземә дә күңеллерәк. 7нче мәктәпне тамамлаучы Даниил Фролов та чисталык өчен. Аның әнисе экология өлкәсендә эшли, шуңа күрә малай өчен тәртип беренче урында. Вот, допустим, мы идем по улицам нашего города и видим пример несанкционированной свалки. Я считаю своим долгом, что нужно сообщить о ней и непременно утилизировать. Даниил үзе чүпне урамда ташламый һәм дусларын да моңа өнди, чөнки чисталык җыештырылган җирдә түгел, ә чүпләмәгән җирдә. Меня с детства родители приучали то, что... Мине балачактан ук туган җиремне, туган шәһәремне сакларга өйрәттеләр һәм чиста булганда үзеңә дә рәхәтрәк бит. Мәктәп экопатруле конкурсының төп максаты яшьләрне әйләнә-тирә мөхитне сакларга өйрәтү генә түгел, ә моны гамәлгә дә ашыру.
Быйыл әлмәт мәшғүллек үзәге хәрби операцияда катнашкан 4 иратка эш табарга ярдәм итте. Һөнәрләре буенча эшкә урнашырга яки яңа белгечлек үзләштерергә була. Мәшғүллек үзәгендә шәһәр оешмаларында буш эш урыннары турында мәгълүмат алырга, шулай ук хезмәт һәм мәшғүллек турындагы законнар мәсьәләләре буенча киңәшләшергә мөмкин. По направлению на собеседование к работодателю. Россия эше кадрлар үзәгенә эш эзләп махсус хәрби операциядан кайтучылар да мөрәҗәгать итә. Мәшгульлек хезмәте белгечләре хәрбиләр өчен вакансияләрне индивидуаль рәвештә сайлый. Иратның мөмкинлекләре, өстенлекләре һәм хезмәт шартлары исәпкә алына. Проводятся специализированные ярмарки вакансий. Безнең белгечләр махсус хәрби операцияның һәр катнашучысына һәм аларның гаилә әгъзаларына эш табуда ярдәм итәчәк. Яңа белгечлек үзләштерү яисә квалификацияны күтәрү өчен укыту курслары буенча консультациялар бирәләр. Мәшгульлек үзәгендә укулар киләсе елга да дәвам итәчәк. Кайбер белгечлекләр буенча курслар планлаштырылган инде. Один из предприятий, оператор ЭВМ. Один из предприятий ЭВМ операторы троллейбус йөртүчесе шәхси сакчы. Моннан тыш демография милли проекты буенча дистанцион укыту бара. Бирдә төрле категориядагы гражданнар укый ала. Шул исәптән махсус хәрби операцияда катнашучылар да. Дистанцион укуларның юнәлешләре көндезгедән байырак, быел алар 300-гә якын иде. Онлайн уку өчен студент эшкә урнашкан булырга да мөмкин. Көндезге укулар өчен эшсез статусы мәҗбүри. Моннан тыш хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар вакансиялар ярминкәсендә дә күңелләренә ятышлы эш таба алалар. Наши специалисты каждому участнику СВО. Махсус хәрби операцияда катнашучылар һәм аларның гаилә әгъзалары өчен махсус вакансиялар ярминкәләре үткәрелә. Бу ватанны саклаучылар фонды һәм шәһәр предприятияләре белән берлектә башкарыла. Максат әлеге категория өчен оешмаларда булган вакансиялар һәм эш шартлары турында мәгълүмат бирү. Мәшгульлек үзәгенә беренче килгәндә хәрби хезмәткәр дәүләт хезмәтләреннән үзенең паролен белергә тиеш. Бу электрон гариза бирү өчен кирәк. Россия эше кадрлар үзәгенә мөрәҗәгать итү өчен хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыга үзе белән паспорт кына кирәк. Аның белән ул алдан язылмыйча 105-нче кабинетка килә. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге холлы 1-2 сәгатькә 18-нче гасырның бал залына әверелде. Мәктәп һәм көллият укучылары, югары нефть мәктәбе студентлары һәм үзенчәлекле балалар вальста әйләнделәр. Бу яңа ел алды балыгына түгел, ул инклюзив. Анда 60-тан артык кеше шул исәптән мөмкинлекләре шикләнгән балалар да чакыру алды. Алар арасында Павел Константинов та бар. Егет 12 ел вокал белән шөгыльләнә, тик бүген ул вальс бии. И танцы тоже меня захватывают. Меня захватывает именно... Бию да мине мавыктыра. Мине хәрәкәт образы, хәрәкәт картинасы мавыктыра. Моны китап язу белән чагыштырып була. Һәр бию, һәр хәрәкәт, кул хәрәкәте тулайым алганда яхшы картина килеп чыга. Шуңа күрә бу мине сөендерә һәм ошый да. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәге холлында 18-нче гасыр атмосферасын булдырырга тырыштылар. Раштуа чыршысы, классик музыка, бал күлмәкләрендәге кызлар һәм башкалар. Кемгәдер вальс бию хыялның тормышка ашуы булды. Бал – это очень прикольно. Бал бик кызыклы. Мин моны мультфильмнарда карадым, әкиятләрдә укыдым. Мин үзем вальс биергә яратам һәм миңа бу атмосфера ошый. Әлбәттә, мондый бал беренче тапкыр үткәрелә, чакыруны күпләр кабул итте. Шуңа күрә очрашу бию кичәсе генә түгел, ә яңа дуслар табу мөмкинлеге дә булды. Социальная адаптация детей, как всегда, искусством. Балаларның социаль адаптациясы һәр вакыттагыча сәнгать белән. Без җанны шулай дәваларга яратабыз, хәтта без зурлар да шулай бит. Балалар дуслашсыннар, якынрак танышсыннар өчен. Аларның күбесен без еш күрәбез, чараларда очрашабыз һәм шулай якынаябыз һәм дуслыгыбыз дәвам итә. Әлмәттә теләкләр чишысы урнаштырдылар. Бөтен Россия хәйрия акциясы гадәттәгечә яңа елга берничә атна кала старт алды. Бу елы катнашучылар арасында авыр тормыш хәлендә калган гаиләләрдәге балалар, приюттагылар һәм махсус хәрби операциядә һәлак булганнарның балалары да бар. Яшь әлмәтлеләрнең хыялларын кәгазьдән ясалган шарларга язып алдылар һәм башкарма комитеты бинасында урнашкан яңа ел чыршысын бизәделәр. 273 теләкнең һәр кайсын теләге булган һәр әлмәтле тормышка ашыра ала.
Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.